Әйдә Шаярт КВН командалары чираттагы уеннары белән чыгыш ясадылар. Әлеге чарадан хәбәрчебез Дина Нәҗметдинова репортажы. Күпләр Әйдә Шаяртның яры финалын көтеп алдылар. Габдулла Кариев театры сәхнәсенә янәдән юмор сөюче командалар җыелды. Алдагы уенның нәтиҗәсе буенча ярым финалга Тукай, Понаехали, Крешнер, Зәябисе, Мөслим кырмыскалары, Соба егетләре командалары сайланып алынган иде. Әлбәттә 5 смал көтәбез. Чыгыш ясар алдыннан главное кеше көлдертергә шунсына. Мин сине бик яратам. Уен эш илештән торды. Беренчесе визитка. Һәрбер команда алдан әзерләнгән мәзәкләре белән чыгыш ясады, ә инде жюри әгъзалары үзләренең файдалы киңәшләрен биреп, елмая торган яки моңсу смайл белән командаларны бәяләде. Әзерләнгәндә бу юл авыр булды. 2 көн йокламадык, прям серьезно йокламадык. Булай чыкканда бөтен җирдән итәйин каушата. Булай дөресен әйткәндә не заслужили, конечно, әзрәк дип әйттек. Булай прям шот, что без 5 смайлик алдык. Менә икенче конкурсны көтеп калабыз. Әтәч Петька Фирая тавын таптаган. Фирая тау туларак сөйләп китегез. Икенче өлеш җыр бәйгесе буларак тәкъдим ителде. Кагыйдәләр бик гади. Командалар 4 җыр башкара һәм 4 смайл елмая торган булырга тиеш. Өченче өлеш йылдызлы чыгыш дип атала. Командаларның төп максаты җырчы яки башка танылган кеше белән кызыклы чыгыш ясарга. Күз алдыңызга китерегез, опера театрында үлә торган аккош шуннан да үлгән. Театрга бу тәкъдим белән чыкты Тукай районы. Һәм без Тукай районы белән бердәм шушы номерларда катнашабыз. Мине Марфа Васильевна образы белән чакырдылар. 5 сәгатьлек уен күзне ачып йомганчы үтте дә китте. Финалга барысы 4 команда чыкты. Уагы, Понаехали, Крешнер һәм Зәябисе командалары. Киләсе уен тагын да кызы булачак. Оештыручылар әлеге 4 командага бик зур өметләр баглыйлар. Дина Нәҗметдинова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.